улы Шәүкәт Галиев. Ни булгандыр бер имәнгә имән карый, кылычларын күккә җәеп ярдәм сорый. Имән зырып үчеп барган кошлар тыңлый. Җур бирербез, бүтән ярдәм итеп булмый. Имән зырын узып барган болыт тыңлый. Дым бирербез, бүтән ярдәм итеп булмый. Имән зырын иртән чыккан кояш тыңлый. Нур бирермен, бүтән ярдәм итеп булмый. Соң шул инде юкка имән яфрак коймый. Җыр ишетми, нурны сизми, тымны сизми. Коткарырлык берәр әмәл тагын бармы? Күршеләре сүзе аңа дамырларын. Удыныр саман тармакларын капшап таба. Нурны сала, җырны сала, дымны сала. Имән тәмам тернәкләнгән телгә килгән. Бу тереклек суны кем соң бирде дигән. Кайсы микән диеп үзе көтеп торган. Дуслык диеп бер авыздан әйткән урман.